Карлы миләш тәмәсәре Джамбул дәүләте тарафыннан хәрби кешегә чит ил хатын-кызы белән өйләнеше тыелган еллардан башланып китә. Туган җиреннән аерылып, чит милләт кешеләре арасында яшәү түгел, хәтта аны күз алдына китерүе дә куркыныч. Әмма йөрәкне тыеп торып буламыни? Эй, бала, бала, юләр яшьлекнең күзе сукар шул. Йөрәгең мәхәббәттән ярсыган хис белән тулышканда, берәүнең дә сүзен ишетмисең, үзеңнең нәрсә кылганыңны аңлар дәрәҗәдә булмыйсың. Армия офицеры гарәп егете Вәлид белән гаилә корган беренче татар кызы Миләүшә образы аша гарәп дөньясы һәм аның янәшәсендәге төрле катлаулы язмышлар тасвирлана. Ак болытлар өстеннән самолет кычкыртып узганда, сиңа минем сәламем дип кабулый. Шушы мизгелдә уйларыбызны очрашуын тоярбыз. Җир шарының ике ярында яшәсәк тә, олы мәхәббәтебезнең күңелләребезне тоташтыруына иманым камил.